Ялкынны сәламнәремне юлым туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы мин Роза Хайруллина сезгә, хөрмәтле минем яраткан тамашачыларым. Эксклюзив кадрлар булар барсы да сезне көтә. Чөнки татар җыры ул бренд, татар җыры ул масштаб, татар җырына дан дип әйтик әле дусларым. Сезне якынрак чакырам. Телеэкраннар янәшәсенә бик матур иштәлекле репортажым һәр вакыт чын күңелемнән миннән Роза Хайруллинадан. Татар җыры фестивале 26 ошыймы сезгә? Бик ошый, бик күңелле. Без ел сайын монда йөрибез, киләбез. Каян киләсез? Казаннан. Ерак түгел. Чөнки әйтергә кирәк, чит төбәкләрдән дә әллә кайчан билетларны алып килгән тамашачылар татар җырына бар, шуңа күрә сорыйм кайдан дип. Нәрсәсе белән ошый быелгы татар җыры? Бик күп артистлар, җырчылар выступать итә, шунысы белән бик ошый. Мин яраткан җырчыларны күрергә килдем, бер тапкыр барсы да ошый. Шулай һәр вакыт татар җыры концертларына йөрергә уйлап торам. Ничек сезгә татар җыры фестивале? Татар җыры безгә бик ошый. Без Уфа шәһәреннән Казанга килдек. Мөһим шушы концертка дип. Менә әле залда йөрибез, шундый татар мөхитендә, Калфакта йөриләр, матур-матур алкаларда. Безгә аны ошый. Зал гомумән ошый, звук бүтән төрле чиста, артистлар матур-матур киенгәннәр. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Нурминский шулай ук беренче тапкыр үзенең лаеклы алтын барс сынын алды, дипломын тотып тора. Нурминский, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Менә миңа беләсең, Нурминский дип дәшергә ничектер уңайсыз. Бу Альберт Нурминский. Ник монда син Нурминскийсың дипломда? Мин бит инде псевдоним Нурминский. Николай уйладың син эшләргә? Нурма авылыннан булгач инде. Инде Нурма авылында булганыбыз бармы? Беләсез? Юк. Мин бит Башкортстаннан туган тел телеканалына сертификат тапшырдым. Шакырым Казаннан, бар Нурма авылы. Альберт Шарафутдин шуна туып үскән дә, и Нурминский дип шул авыл хөрмәтенә. Менә мин Нурма авылы егете дигәннән алган. Шуңа Нурминский дип чыга. Син ничә ел эстрадада иҗат итәсең? Мин бит татар эстрадасында башлап җибәргән идем, хәзер инде рус эстрадасына күчтем, шуңа күрә. Ник күчтең? Ну, публика күбрәк мине җылырак восприняли дип әйтсәк, дөресрәк булмый. Ачык ачылам калмаслар, конечно. Кайсы җырың белән син танылдың рус эстрадасына? Якынайдың? Мин бик күп җырлар инде. Ау. Беренчесе. Беренчесе телевидение әйтергә ярамыйдыр инде анда. Газует дигән җыр булсын дип язылады инде, алыймы? Икенчесе бронированный джип булырга может. Син шул җырларның берсенең куплетын припевын Текәсе валим на гелике. Геликтә валим, барабыз геликтә дигән җыр. тамашачыларга тагы да аңлатып китер өчен син шушы әйткән җырларыңның берсенең бер куплетын я припевын башкарып кит әле. Сине якынайтып. Русчамыни? Русча. Валим, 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 валим на гелике. Гелен, ваген на делюге. Серьезные ребята на татар жира в кожанке. Подруга, садись рядом. Поехали ко мне. Менә шулай. Рәхмәт сиңа, Нурминский. Татар җырына килгәндә, кем дәште сиңа? Ничек килеп эләктең син татар җыры фестиваленә? Дәшергә тиеш инде миңа. Үзләр чакырдылар, мен җырлаша, без сезне күрергә телибез. Менә соңгы җырым кайттым дип талам, яна шейканы язган быел. Ул миңа, ул бик шәп булды. Ул кешегә ошады. Мине ул җыр белән күп җиргә чакырдылар. И менә мин бүген монда җырладым. Һәм шуңа күрә мин уйлавымча, лайык булды менә шундый матур бүләкләргә алтын барыска. Котлыйбыз сине, Нурминский, киләчәктә дә матур итеп дәртләнеп сиңа иҗат итәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, быелгы татар җыры фестиваленең тагы да бер матур үзенчәлекле мизгеле. Ул инде сезнең күпләрегез белгән, күпләрегез яраткан Хания апа Фәрхи бәйрәм төркемендә эшләгән Данил Шарафетдиновның улы Динар Шарафетдинов бүген шулай ук татар җырында үзенең чыгышын башкарды. Беренчедән, Динар, хәерле кичләр, котлыйбыз сине. Хәерле кич, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт Барс медиа чакырганыгыз өчен. Беренчедән, икенчедән минем әтимнең сәнгатен хөрмәт итү өчен бик зур рәхмәт. Әйе, бүген ул әтисенең репертуарыннан матур җыр башкарды. Шулай ук Шан бары йөрәк
Искиткеч Динар, миңа калса сиңа әтиеңнең таланты генетик рәвештә бик көчле бирелгән, шулай бит? Бик зур рәхмәт. Син иҗат юлын дәвам итәсең инде, шулай. Әйе, әлбәттә. Һәм җырчы булыр, консерватория тамамлаң тагын. Теге елда Муса Джалил опера һәм балет театрына эшкә урнаштым. Солист булып. Һәм быел консерваторияны тамамладым һәм тагы кердем ассистентура стажировкага. Алла ярдәм бирсен. Укыган кешеләргә, укырга киргә тырышкан кешеләргә Алла ярдәм бирсен. Даниф абыйга дип әйтәбез инде, зур сәламнәр. Аның хәлләре ничегрәк безнең тамашачыларга бик кызыклыр бүгенге көндә. Аның хәле яхшы. Интернетта язган әйберләрне укымагыз ди. Бүтән әйберем бар. Гаиләм сәламәт. Бүтән әйбер аңа кирәк түгел. Үзенә дә без ныклы сәламәтлек телибез. Без аны хөрмәт итәбез, яратабыз. Рәхмәт сиңа, Динар. Шарафетдинов булды бүген бездә кунакта, шулай ук татар җырында. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Татарстан Республикасының атказанган артисты Шулпан Юсупова Татар җыры фестивалендә үзенең чыгышын матур уңышлы итеп тамамлады да һәм безнең янәшәдә басып тора. Шулпан, котлыйбыз сине. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Сираттагы синең алтын барс сының белән дип әйтәсе килә инде. Ничәнчесе? Минем икенче генә барс әле. Аллага шөкер, һәм мин моның белән бик горурланам, бик дулкынланып көтәм шушы татар җырын. Менә татар җыры көне, шундый мөһим проектлар көнендә нәрсә эшләргә ярамый Шулпанга? Bütün әйбер эшләргә ярый, ләкин бу ел менә әзрәк кенә үзгәрде, әзрәк авыртып торам, ләкин аңа карамастан инде әйтәләр бит, менә шундый көткән көнне менә берәр нәрсә була дип, менә шулай булды да. Шуңа күрә әзрәк авыртып торам. Әмма дә ләкин син төрле тавышка җырладың. Әйе, аңа карамастан инде тырыштым инде. Син гомумән фонограммаларга теге плюсовкалар дип әйтәләр бит инде, еш җырлыйсың. Бөтенләй җырламыйм дип әйтә алмыйм, но теге съемка вакытларында гына халык алдында плюска җырлаган юк. Теге съемкаларга җырларга туры килә инде. Плюска җырлаган коллегаларыңа нәрсә дип әйтерең? Бер нәрсә әйтмим. Төрле вакытлар була, менә минем кебек авырткан вакытлар була, тавыш биткән вакытлар була. Бер кемне дә менә сез шулай итегез, булай итегез дип әйтү дөрес түгел. Бер кемнең дә сүзе дөрес түгел, шуңа күрә ничек булдыра алалар, шулай эшләсеннәр. Менә шушы узып барган 25нче елда, 2025нче елдаймы, синең турында иң нык дөрләп чыккан гайбәт, нинди гайбәт булды? Бармы андый гайбәтләр гомумән? Белмим бит, менә күптән түгел генә мин үзем чыгарган идем инде аны, сеңелкәшем авырта дип. Менә ул бик кешегә таралган ни шушы булгандыр буга инде. Анда инде жәллә, анда аңлаудыр әйбет. Әйе, күбрәк аңлагандай. Юк, бар сүзләр язмаганнадыр син. Анысы да булгалы әлбәттә. Син гомумән менә кешенең тәнкыйтьләвен җиңел кичерәсеңме? Хәзер җиңел кичерәм. Бик җиңел менә. Шуның кадәр тыныч. Элегрәк анда инде бик авыр кичереп, елап, төннәрен җокламыйча андый вакытлар булгалады. Андый вакытларың булган булса, үтеп китсен дә һәм һәрвакыт сиңа шулай көчле булып, нурлы булып, шәп булып иҗат итәргә насыйп булсын. Бик нык хөрмәт итәбез. Шулпан Юсупова булды безнең тапшыруыбызда. Рәхмәт, бик зур. Татар җыры фестивале гөрләп дәвам итә. Илнат Фәрхуллин үзенең чираттагысының шундый горурлык хисләре белән тотып басып тора, шулаймы, Илнат? Ну, горурлык, чөнки монысы 5нче алтын барс. Шуңа күрә бәләкәй генә булса юбилей бит инде. Вот, әйе. Юбилеең белән дә котлыйбыз әле без сине. Рәхмәт. Бу костюмың ак, шундый матур әйме. Бер дә чәчәге, күбәләге юк, Илнат. Ну, чәчәк гел үз янымда, күбәләк тоже үзем янда, шуңа күрә аларның тогасы килмәде инде. Алар да костюмда булса, слишком шикарно булыр дип борчылдым. Шуңа күрә чисто. Күбәләкләргә килгәндә сорамый булдыралый, менә иҗат кешесенең күңелендә гел күбәләкләр өшеп йөрергә тиеш. Җимешләр тусын, син бит әле шулай безнең авторда булар агаймы. Диләр, синең ул күбәләкләрең еш киләме күңелеңә? Һәм кашан килә? Әле килгән күбәләкләрне ясап бетерәсе бар. Ул инде 7-8 ел элек язган җырларны, менә аларны чыгарга кирәк. Менә январь аеннан яңа җырларны эшли башлыйбыз, алай берсәм клиплар белән инде тамашачы кабул иттердем. Илнат бит инде әле белмәгән тамашачыларга хәбәр итәм, ул өйләнде, аларның җәй көне матур тойлары узды, шулай бит, Илнат. Әйе, мин Башкортстан килгән хәзер. Әйе, Башкортстан кияү, Илнат, үзебезнеке хәзер. Әйе, безнеке всё. Үзебезнеке һәм беркемгә дә бирмибез бүтән. Всё. Всё, ныклы булсын. Кушасы килми. Нәрсәләр үзгәрде синдә?
Биш сыйфат бармы синең менә? 5 сыйфатны әйтәсең, өйләнгәч шулай үзгәрдем дип. Әллә нәрсә үзгәрмәде. 1-7 килога артканым бар. Әзрәк, теге ират сөкер дип әйтәр бит инде ул шәйме? Ират сөкереп китте бугай инде алайсам. Бигрәк ябык, шундый ни идем инде. Хәзер Сиңа килешә иде Илнат, әле дә нормально. Һәм электә минем өчен нормально иде. да нормально да. Яра, мөһим шулай булса, үзгәрешләр юк. Особо әзрәк тынычландым кебек. Элек ничектер, гел тегендә җитешмим как будто монда җитешмим кебегрәк иде. Хәзер шундый тыныч кына, бөтенләй бергә җитешәм дә кебек. Әзрәк тынычландым дип әйтәс килә. Вот шул ягы бар. Илнат бүген бик иштәлекле җыр башкардың, әниләр турында. Син яңарттың шикелле. Айым. Бу җырның яңарту тарихын сөйләсәң иде. Рим Махмутович Хасанов көйіне yazılған. Җыр бетінде біз аны Татарстанда Илхам Шакиров репертуары буларак беләбез бит инде Башкортстанда яңадан беренче җырчы җырлаган икән. Шулай да әлеге җырга инде ничектер поп-рок стиле бирәс килде, үземчә инде эшләс килде. Минем уйлавымча халык кабул итте. Һәм бүгендәге үземнән менә чыгыш ясагач хәзер үлем канәгать дип үлем теге микрофоннар да яхшы гына эшләде. Халыкка да ошады кебек. Син канәгать чыгышыңнан, тавыш белән дә, башкарыш белән дә гышлай канәгать бул. Ярым, канәгать булмаган чакларыңда син үзеңне нык ашыйсыңмы? Канәгать булмаган чакларында уйлап берем, кайткач тагын инде әзрәк переживайтам да, аннан соң ярар дим дә. Нишлисең инде булган. Үткән булган. Киләчәк белән яшәргә кирәк. Киләчәк белән яшәргә кирәк. Чтоб андай ошибкаларны бүтән кабатламаска. Рәхмәт сиңа Илнат, матур җавапларың өчен. Татар җыры. Котлыйбыз сине. Рәхмәт. Уңышлар телим сезгә. Хөрмәтле дуслар, Татар җыры фестиваленең нурлы башкаручысы Сәйдә Мөхәммәтҗанова үзенең чираттагы матур, лаеклы сыннарын, дипломнарын алды. Котлыйбыз сине, Сәйдә. Рәхмәт, Роза апа. Һәм белүебезчә, син һәр вакыттагыча бер генә номер белән дә чыгыш ясамыйсың. Синдә 2 һәм бик җаваплы номерлар була шулай бит фестивальләрдә. Әйе, беренче номер турында без сөйләдек, Рөстәм Асадуллин белән дуэт булды. Аннан инде икенче өлештә мин акапельны, үземнең коронный номерымны, үземнең коронный җырымны субылапны башлап, аның беренче куплетын җырлап, минем автор җырына киттек. Минем түгел инде. Хәзер мин сезгә сөйләп күрсәтәм. Мин сине сагындым дигән җыры, ул нигезендә казах җыр. Һәм мин сентябрь башында Казахстанга барып, автор-композитордан рөхсәтне сорап, 2 сәгать аның белән сөйләшеп утырып, аны майлап бераз ул миңа рөхсәтен бирде. Хәтта үзенең хәйр фатихасында бирде. Менә шушы җыр сездә дә Татарстанда да хит булып барсын, чөнки бу җыр аның башкаруында Казахстанда хитларның берсе дип санала. Бәгырем хат хәбәрсез кайда киттең? Бәлки булуттан качып айга җиттең. Син мине ташлап китеп, бәхетле булсын дип, кышларга кушылып күкләргә мендең. Озатты сине ялгыз шүләм мине, ыштымда карылгачтай сәлам бирдең. Көн үтте сәгать чуклап, аркама канат бәйләп, артыңнан куып җитеп көч тапмадым. Мин сине сагындым, сизәсең микән син апагым, назларыңнан мин нык сугсадым, бәхетем синдә бит. Чит ил эстрадасын ничек кайда күзәтеп өлгерәсең син, Сәйдә? Син бит чынлап чит ил җырларын да, чит илләрдә дә бик еш чыгыш ясыйсың һәм яратып чыгыш ясыйсың. Казахстан, Үзбекстан минем өчен чит түгел инде. Анда бик күп тапкыр булганым бар.
конкурсларда, фестивальләрдә, менә шушы конкурсларда, фестивальләрдә катнашкач, син бит инде барыбер ишетәсең аларның җырларында. Менә шулай дип күзәтеп барасың. Менә бу җырны мин сине сагындым дигән җырны Казахстанда фестиваль узган иде. Туркестан шәһәрендә. Менә без шушы композитор белән бергә казах телендә җырладык аның җырын. Менә шуннан бирле ул узган елны булдымы соң инде яки 2 ел элек. Менә шуннан бирле мин ул җырны беләм һәм быел гына мин анардан рөхсәт сорарга булдым. Менә бит нинди зур эшләр башкара безнең Сәйдә. Тыңлап торсаң, кайларда барган, кемнәндер очраткан, кайда фестивальләрдә катнашкан. Искиткеч матур синең иҗатың Сәйдә, киләчәктә дә шулай үзең теләгәнчә бөтен эшләрең, планнарың тормышка ашсын. 25 ел, 2025 ел. Менә синең тормышыңда нинди уңай 3 вакыйгасы белән истә калды. Менә өчесен генә булса да әйтеп китә аласың безгә? Быел мин Татарстанның атказанган артисты булдым. Бу беренче вакыйга, икенче вакыйга ул быел Татнефть белән бергә эшләргә туры килде. Һәм мин бик шат, оештыручыларга бик зур рәхмәт, чөнки Әлмәттә ел сайын Карак күз дигән фестиваль уза һәм быел мин аның бу фестивальнең амбассадоры идем. Һәм инде өченче вакыйга ул гастрольләргә чыгу. Быел мин Уфага, Әлмәткә һәм инде Чаллыга гастрольләргә чыктым. Бик уңышлы булды. Тапшыруны Сәйдә Мөхәммәтҗанова белән сер итеп кенә шулай ук эшләде Уфада. Күрми калмагыз, дуслар. Шуңа күрә Сәйдә, без сиңа уңышлар телибез. Яратып, сакланып һәрвакыттагыча. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Татарстан Республикасының атказанган артисты, дусларым. Рәхмәт, Раза апа. Татар җыры сәхнәсендә тамаша шул хәтлек матур савыклы, дәрәҗәле номерлар, чыгышлар белән үрелеп бара. Дусларым, әлегесе мизгелдә Элвин Грей Радикюлякшн үзенең иҗатында иң аны күтәргән хит җырын башкара. Ашкынма гомер. Бу җырны көндә тыңласаң да, бер дә туйдыртмый. Бигрәк тә Элвин Грей башкаруында. Татар җыры фестивалендә Элвин Грей Радикюлякшн яңа гына үзенең чыгышын тамамлады. Беренчедән котлыйбыз сине. Чираттагы шушы алтын барс сыны белән, дипломы белән Элвин. Ничәнчесе? Булмы? Әйе. Бая тоже соронлар белмәйм дә. Димәк инде чираттагысы. Әйе. Син шутлап барасыңмы, тизеп барасыңмы? Ну, идея просто полкала торалар, но асайкында ханаманым. Менә шул полкага карагач, синдә ниндидер анализлар, уй-хисләр уянамы өеңдә? Ну, беренчедән, минем өчен анализ ул тамашасы. Большой анализ. Награда өчен мин бик шатман, әлбәттә. Но иң мөһиме, иң главное, ул, наверное, халык ничек кабул итә, халык ничек окшанамы. Вот шул яктан миңа ныграк, наверное, кызыграк. Татар йырында сыгылма мин бик шатмын. Бик шатсыңдыр инде, Элвин, әле сер итеп кенә тапшыруның тамашачыларына да җиткерик. Югалып тордың бит бу проекттан төшебрәк. Татар җырында, ниндидер сәбәпләр, туган як җыры өчен бит инде, ниндидер икенче җыр өчен ниндидер аңлашылмаган хәлләр килеп чыкты. Ну, була торган хәл, договорились. Килештегез, иң мөһиме, дуслыкка ни җитә инде, әйме? Сөйләштек, килештек, һәм инде Алла ярса киләсе татар җырында обязательно булачакбыз, җырлайбыз. Яңа җырларда булачак. Шуның өчен туган якта булачак. Шуның өчен барысы да әйбәт. Беренче җыры бүген Элвин Грейның ул булды инде ашкынма гомер, икенчесе Роза, әйбәт. Миңа багышлаган бит моны. Һинең турала как раз. Шулай дип уйлап хыялланып йөрим инде мин, Роза Хайруллина. Элвин, менә ниндидер 25 елга нәтиҗәләр ясау вакыты да бит инде декабрь ае, ел азагы. Син бу ел белән канәгатьме? Канәгать, әлбәттә. Беренчедән мин уйлайм концертлар, ну, опять-таки мин үзем әйтә алмыйм, конечно, халык әйтә ала. Но мне кажется, что концертлар кызыграк пошли. Ни өчен сәбәбе үзгәрдеңме соң әллә син? Юк, мин дә үзгәрмәдем, просто, наверное, в принципе, электро ответственнерак була торганым, но как-то все-таки мне кажется, концерттар, вот мин прям кайфую концерттар. Мин всегда кайфую, но хәзер еще награк кайфую. Бик яхшы. Әйе. Һәм инде
Мына наконец-то хәзер отпуск булачак. Һәм инде яңа җырлар уже уйда бар, күп җырлар язачакбыз. Алла берсе. И, кстати, элекке җырларны тудыра башланым бит әле. 20 ел элек язган җырлар. Үзеңнеке. Радик Юлякшин булганда еще. Например, беренче альбомда «Мин сине хочу» дигән җыр бар. Мин сине хочу, шулай дип атала. Шулай дип атала. Ул җыр әле бигрәк тә TikTokта популярный. Потом ул җырларны как раз мин яңартам. И анда бик күп кызыклы җырлар. Но андый гына көлкеле җырлар түгел, анда бар еще серьезный җырлар. Как Ашкына гомер, үз йолдызы. Так что бик күп яңа җырлар булачак. Элекке альбомдан Радик Юлякшинның һәм инде яңа җырлар. Радик Элвин Грей дип дәшсәм ничегрәк уңайлыдыр инде сиңа. Яра. Радик дип әйтәсез килә ничектер үзебезчә. Радик менә синең белән тапшырулар эшләгәндә без синең белән шундый ачыктан-ачык сөйләшеп утырган идек. Ниндидер начар гадәтләр турында да син алардан котылдың, булды. Миңа хәзер андый нәрсә кирәкми дә, камаучаламый да дип. Әлеге бүгенге көндә тәртипме, Радик? Тәртип, вакыт юк әле. Эш күп. Бәйрәмнәрдә дә вакыт юкмы? Бәйрәмдәрдә вакыт юк. Бәйрәмдәрдә артист кеше эшләй наоборот. Ул кунактар ял итә, артист эшләй. Ял итәбез, менә хәзер Таиландка качып китәм, вот там ял итәм. Синең анда өең бар белүчә. Бар, студиялар бар. Менә бит ничек. Инзилә нишләптер күренми башлады азакы мәлләрдә. Барсы да яхшымы? Хәлләр яхшымы? Конечно, яхшы. Инзилә ул өйдә торырга тиеш ул. Бер гына Радикның гастрольдән кайтканын көтеп. Сагынып. Так что барсы да әйбәт. Менә узакламай уже вот эшләрне эшләп бетәбез и ялга. Инзиләгә бүләк иткән иң кыйммәтле бүләгең. Мин. Ну бүләк инде, нинди бүләк? Синең телефон, шуба, фатир. Минем уйлавымча, оның мен не этим ценится же любовь, а ценится все-таки уважением, һәм инде бер-беребезне аңлап, яшәп, матур гына иттереп. Вот самый ценный, наверное, шул. Бүләкләр ул бар, бүген бүләк иттең, иртәгә онытылды. Так что бүләкләр күн Син тапшырырга яратасың бүләкләр гомумән тормышта? Ну, бер тапкыр, ну конкретно. Ну, чәчәкләр тотып түгел инде. А конкретно бер тапкыр, чтобы навсегда. Истә калырлык бер бүләк бирәсең дә һәм шуның белән тамам. Да. Һәрвакыт рәхәт, җиңел Радик белән аралашуы. Радик, менә синең теге роза җырына традицион эшлисең бит син анда хәрәкәтләр. Шуны гына эшлибез дә и тәмамлыйбыз интервьюны мөмкин булса. Роза сөйгеле, кем урлады мине сине, оныта алмайым, роза гөлгәем. Вот минем подтанцовка на будущее. Гастрольга сойып киттек әйдә. Мин җырлайым, а син бийсең. Рәхмәт, Радик. Рәхмәт булганың өчен, рәхмәт матур фикерләрең өчен, шулай ичкерсез үзеңнең хисләрең белән уртаклашканың өчен без сине котлыйбыз. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда татар җыры масштаблы, вакыйгалы тамашаның иң бөек оештыручыларының берсе Алмаз Гыйльметдинов. Әле алайгы да түгел, Роксана радиосының баш мөхәррире сезнең каршыгызда. Алмаз, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, исәнмесез. Мин сезне беренчедән котлыйм. Миңа калса бик көчле проектка бүген матур гына нокта куйгансыздыр. Үзегез канәгатьме бүгенге нәтиҗәләр белән, бүгенге гомумән шушы проектның уңышы белән? Беләсезме, һәрвакыт татар җыры башланганда ул шундый теге дулкынландыргыч, бик борчылдыра торган әйбер һәм менә шушы татар җыры фестивале узып киткәч, менә соңгы артист чыгыш ясагач, соңгы номер ахырына җиткәч, шундый нокта куела сездер әйтәсез һәм шундый рәхәтлек хисе туа күңелдә. Һәм шуннан да тагын да зурак, тагын да күңеллерәк, тагын да яхшырак фестивальләр ясый килә.
ниндир хаталарны күреп, тагы да алар өстендә эшлисе дә киләме? Шулай дип таңларга буламы сезнең җавабыгызны? Әлбәттә, без һәрбер әйбернең менә әйтик фестиваль барышында бөтен нәрсәне карап торабыз һәм иң беренче чиратта без үзебезнең хаталарыбызны карыйбыз. Һәм икенче көн очрашу белән без менә барлык хаталарны башта сөйләшеп чыгабыз. Аннан соң гына инде уң аякларым менә шундай бер дә булды бит әле дип. Жер йөзендә ямлы була урманнарда йөргәндә, әйе шулай шул урманнарда йөргәндә. Хөрмәтле дуслар, Татар җыры фестивале 26 дәвам итә. Үзенең әйтеп киткәнемчә зауыклы, яхшы югары дәрәҗәле номерлары белән, көтелмәгән үзенең йөземнәре белән. Минем янашымда тере легенда Идрис Газиев үзе басып тора һәм инде төркем турында. Үзегезнең шушы номерыгыз турында Идрис абый, сездән шәхсән ишетеп китәсе килә, сөйләгез әле рәхим итеп. Безнең өчен бу бик тә шундый дулкынланыч минутлар булды, җегетләр өчен дә, минем өчен беренче чиратта, чөнки birinci tapkır bu ideya yazarı avuz tirelerinde Kamil Malituş bilen uçraşıp söyleşkende mene 25 yıl buldu Tatar jırına 25. Ana indi bitin açıp ikinci çisla bit başlanıp gite yanıda. Nindidir böyle yana ideya kiregiydi. Betem eydeksiz ninge torikka korik. 20 ғасыр başında bit Tatar jırları estradaga çıga başlagan jırlar. Birinci jırçılar çıga, birinci muzikantlar көріне, açık konsertlar берелер, гастрольлер başlanıp kite. Etem şu niden jırlarını soylap alıp, ул миңа әйтте, әйдә Идрис эшләгез. Давай мин тотындым эшкә, сойлап алдым безнең җыйган җырларны, граммофон язмаларыннан өйләнгән, үзем язган, инде моңа кадәр яздырган скрипка белән, баян белән, шуннан инструменталь трио белән язылган шундый әсәрләрем бар иде. Барысында нинди материал бар, хәтта пластинкаларның этикеткаларына хәле төшереп алып килеп, монда безнең бер җыелыш булды, Барс медиада, шунда мин күрсәтеп, аларга барысын аңлатып, сойлап алып, шуннан соң мин әйттем инде, менә шу бик әйбәт булыр иде. Татарстанда яшь җырчылар бар, талантлы җырчылар бар, консерваторияда да. Мен шушы җегетләргә гәдә чыксак, Әлфия Ибрагимовна аша, Запарова аша, Жапарова аша, biz менә шушы команда топласак, безнең бу идея барып чыгыр дип. Шуннан соң инде оркестровка мәсьәләсе, шул нинди оркестр белән кем аранжировка эшли. Улар барысы бик анда четерекле әйберләр, ләкин Аллаһка шөкер барысы да килеп чыкты. Бүген менә күреп торасыз, тамашачылар инде безнең номер дип әйтмим, бу безнең бер үзенә күрә бер суита. Әйбәт, шушындай 20 гасыр башында яңгыраган җырлардан торган суита, попури дисәк тә була. Җылы кабул иттеләр. Бу чынлап та инде яңалык һәм шул вакытта менә тарихка ихтирам йөзеннән карау, үзебезнең тарихыбызны аңлау, безнең бик күп әйберләр өйрәнелмәгән, бик күп җырларыбыз чыгарылмаган. Менә бу өлкәдә мин инде галим буларак та бик күп эшләр башкарам һәм минем зур теләк менә шушы чордагы шушы мирас бүген яңгырасын иде. Яңа җырчылар тавышыннан, яңа музыкантлар уйнавыннан, яңа оркестровкалар, яңа аранжировкалар белән баетылып, чөнки материал бик күп, эчтәлекле һәм менә бүген тамашачы кабул итте. Менә без дөрес юлдан барабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Барс медиа компаниясының коммерция директоры Алия Хамзина. Хәерле кичәр, Алия. Хәерле кичәр, Роза. Ничек хәлләр, Алия? Мин инде күреп торам оештыру мәсьәләләрендә синең көчең, синең эшең бик зур шушы Татар җыры проектында. Ничә еллар син хезмәт куясың бит инде? 10 елга якын дип әйтеп киттең. Бүгенгесе проект турында инде без сөйләшеп китик. Синең эшеңнең бәясе, күләме күпме дип уйлыйсың? Булдыралдыңмы син бу проектта үзеңнең эшеңне җиренә җиткереп эшләдеңме? Нәрсә әйтергә кирәк, безнең Татар җыры ул әлбәттә иҗат, ул әлбәттә артистлар, ул әлбәттә менә бу атмосфера, номерлар. Ләкин аның башка ягы да бар. Без инде кайгыртабыз һәм һәрбер иң яхшы проектларга кирәк ярдәм. Һәм менә шул ярдәмне бу проектка китерү минем эш, нәкъ менә минем эш. Менә күрсәгез, безнең менә бу баннер артында бик күп партнерлар, логотиплары. Ул инде Татарстанның иң алдынгы компанияләренең берсе. Алар ел саен диярлек үзләренең өлешләрен кертәләр. Алар спонсор, партнер буларак безнең Татар җырында катнашалар. Сездә бит безнең информацион партнер, монда сезне дә табып була. Туган тел каналы менә инде 2нче ел безнең турыдан-туры трансляцияның бердән-бер партнеры. Сез аны бары тик шул каналдан гына карый аласыз. Бүген һәм инде Яңа ел бәйрәмендә, зур бәйрәмнәрдә рәхим итеп карагыз безнең Татар җыры 26нчы фестивален. Бер-беребезне шулай үзелеп сагынып, бәхетләргә
Татар жыры фестивалында яңа чыгышын башкарып чыкты безнең яраткан җырчыбыз Вадим Захаров. Пешкән ипи дип әйтәсе килә инде үзенә, ачуланмасаң, Вадим. Хәерле кичләр. Нәрсә дисәгез дә, исәнмесез? Кутлыйбыз сине. Рәхмәт. Күптән күрешкән юк инде. Күптән күрешкән юк, күптән синең шундый җылы рәхәт энергетикаң тойган юк. Бүген сиңа энергетик ничек булды Экспо бинасында, Татар жырында? Тойдыңмы? Әйбәт инде, тамаша шикел, Аллага шөкер, җылы кабул итә, җылы каршы ала, алкышлап озатып калалар. Просто нәзәрәк дулкыннандыра, кеше күп булгач, зур зал булгач, янда да сәхнәсе дә зур, шуңа күрә әз генә дискомфорт дигән әйбер бар минем үзем дә, бу фикер генә. Болай тулайым алганда рәхәт. Ярый әле монда Вадим бер генә якка карап җырларга булды. Уфада 4 якка карадың да бит, башың әйләнде дип ишеттек. Ансысында бик авыр булды. Сәхнә уртада булу сәбәпле. 25 ел нинди вакыйгалар белән истә калды Вадим синең тормышыңда? Вакыйгалар күп булды инде. Булдымы синең менә тормышыңда бер кеше белән танышу һәм шушы танышу синең тормышыңны үзгәртте? Ниндидер яңа фикерләр барырга китерде, ниндидер яңа юлларын ачты? Ул танышулар 25 елда дип әйтмәсәм инде мин, соң бер ничә ел алдан булды. Мин шушы үзем шушы концертлар белән күбрәк шөгыльләнеп концертлар куя башладым. Шул менә соңгы шушы 3-4 ел эчендә бик Шоу түгел тамаша. Шоу түгел концерт. Һаман шушы исем белән барамы синең программаң? Быелга шоу түгелгә генә калды. Икенче елга түгелендә сызып атабыз. Куркып йөрим әле, белмим, юк инде. Быел шоу түгел генә дип атала. Икенче елга Алла бирсә, исәнлек булсын. Әле табылыр Алла бирсә, исемдә дә. Әйе, иң мөһиме син үзең булып кал, Вадим, ничек барсың шундый гади, рәхәт һәм талантлы чынлап та синдәге талант. Булганың өчен рәхмәт, котлыйбыз сине. Вадим Захаров булды Татар җыры фестивалендә. Сен сау булыгыз, рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, Татар җыры 26 гөрләп дәвам итә. Эльмира Нагимова чираттагысынын лаеклы рәвештә кабул итеп алып чыкты. Эльмира, котлыйбыз сине. Хәерле кичләр. Хәерле кич, рәхмәт, бик зур. Синең образың турында да әйтми булдыра алмыйм. Чөнки без өйрәнгән сине менә туры гына күлмәкләрдә күрергә, Эльмира. А менә бу эксклюзив бүген. Менә сиңа шундый образларны килешә. Бу образ ничә сумга барып төште? Барып төште дип әйтик әле. Белмим дә. Минем алай кыйбат киемнәрем юк. Кыйбат дип әйткәннәргә давайте 1.50 дип әйтик. Үзең ашыймысың? Бу образда сиңа комфорт? Миңа да бик Стилистима бик зур рәхмәт әйтәсем килә, Гөлназ, сиңа бик зур рәхмәт. Ты всегда со мной. 6-7 ел мине киендерә, ул шуңа күрә аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Эльмира, менә син катнашкан бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә, шушындый проектларга, концертларга синең кебегрәк киенгән, я булмаса синеке төслүк күлмәк кигән җырчылар, коллегаларыңны күрсәң нәрсә эшлисең? Алмаштырам күлмәгемне. Минем всегда запаста бар күлмәк. Шуны әйтергә кирәк инде, бүгенгесе проектта сез Руслан Керамудинов белән бергә чыгыш ясадыгыз дип, бергә түгел, беренче тапкыр дип уйлыйм мин, әйме, бу проектта сезнең катнашканыгыз булдымы шундый масштабны проектларда? Менә бергә дә. Күрешәсез, сөйләшәсез? Менә бүген чыгып барам гримеркадан. Әйтәм, эх, только шырамасын, дип әйтәм, ашамый килә инде, менә вот кире яптым, ишек все. Шуннан соң күргән юк. Каршысына барып тормадың, ишекне ябып кире кирип киттең. Әйе. Әле ничексең, гомумән хисләр сүреләме, әле һаман ачу яшиме? Миңа кажется, аның бик каты ачуы яши миңа карата. Бик каты. Шуңа күрә белмим инде. Ну, ачу бит ул теге болезньгә китерә диләр. Шуңа күрә мин только советую ачу сакламаска, кешене надо. Нинди генә мөнәсәбәт булмасын ике кеше арасында, кешене гафу итәргә кирәк, җибәрергә кирәк, ачу саклап яшәргә кирәкми, чөнки ачу саклап яши торган кеше ширли, начар шир белән, аны отпускать надо. Әйе. Бәхет теләсәгез, меңләтә әйләнеп кайта ди. Шуңа күрә андый кешегә теге кемне бит яратмыйсың, бәхет теләсәң, сиңа меңләтә әйләнеп кайтачак. Мин килешәм фикерләрең белән, Эльмира. Әгәр дә Эльмира бер кеше дә барып җитә алмаслык, шундый бер утрауга китергә туры килсә, сиңа әйме? Һәм артистлар арасыннан бер артистны сайлап алырга сиңа мөмкинлек бирәчәкләр. Син кайсы артист белән барыр идең ул утрауга? Что? Теге әйтәләр, какие вопросы? Яруллин булсын. Шул Яруллин инде Эльмира янәшәсендә, Яруллин янәшәсендә Эльмира. Һәм айфонны да ул сиңа бүләк иткән дип ишеттем. Дөресме, Эльмира? Дөрес. Ни өчен? Просто мин аңа бик күп матур җырлар яздым, бик күп. Әйтәм, сиңа бик күп матур хитлар яздым. Мин сиңа айфон бүләк итәм. Мин аңа просто әйткән, минем телефон ватылды. Что миңа 17-нче айфон хотелось бы дигән, и вот бүләк итте.
Розалар сүйүү сафлык, ак розалар аклык паклык. Әнвәр Нургалиев үзенең ак розаларын хатын-кызларына бүләк итеп яңа гына чыгышын тәмамлады. Татар җыры фестивалендә котлыйбыз сезне, Әнвәр абый. Рәхмәт, Роза. Бик зур рәхмәт. Мин бик шатмын. Күңелләрем күтәренке, кәефләр просто чәчкә. Ак розалар сыман. Әйе, мәхәббәтле, чәчкәле, кәефле булганга без сезне яратабыз да бит инде, Әнвәр Нургалиев. Һәм инде ничәнче сынны тотып басып торасыз, Әнвәр абый? Ничәнче ел? Менә ялгышмасам 7-нче, 8-нчеме? Хәтерләмим. Әйе. Һәм сез бу проектны күз алдына китереп булмый. Чөнки монда миңа калса күп хатын тамашачылар күбрәк, хатын-кызлар һәм аларның күбесе сезне күрергә дип килә. Бәлки шулайдыр да, мин белмим. Мин үзем бу шарадан, менә татар җырын алып инде песня года сыман. Шуңа мин үзем аннардан башка үземне күз алдыма китерә алмыйм диясем килә. Ә менә шушы проектларга әзерләнгәндә сез нәрсәләр эшлисез? Бармы махсус сезнең ритуалларыгыз, ниндидер эшләрегез? Ритуал без көндә концертта дисәң дә була бит инде. Без иннарга әзербез. Шуңа күрә анда костюм әзерләргә мөмкин. Әзрәк теге шундый настроение башкача күтәренке бәйрәмчә. Чөнки монда бөтенебез җыелышабыз, бөтен шәхесләр, анда җырчылар, коллегалар барсы да, алар белән шәхесләр белән күрешү үзе бер минем өчен бәйрәм. Аралашабыз, шунда көлешәбез, анда Салат абыйның анекдотлары, анда Айдар абый белән Идрис абый белән һәм башкаларында уш китәр Филүстең анекдотлары бик күңелне күтәрә шулай. Чынлап та, мондый чаралар бирәктә татар җыры сәхнә артында артистлар бер-берсе белән аралашып якынаялар. Ничектер сагынышкан артистлар бер-берсен күрәләр, шулай бит. Шул яклап та әле бу уңай йогынты ясый. Әйе, ул шуның белән дә үзенең шундый аермасы бар. Аерма түгел, аерылып тора. Без монда сөйләшәбез, яңалыклар, кызыклар, кем нәрсә эшләгән, кемне ни җырлар, кемне кайдан инде кызык хәлләр булган. Теге бер-берне дөресен әйткәндә, артистлар арасында дуслык юк дисәләр дә, ул белмим, бездә егетләр арасында миңа булса бар. Бәлки барсында да түгелдер. Менә без рәхәтләнеп, көлешеп, бергәләп шулай. Үзебезгә бер бәйрәм ясыйбыз без монда. Әллә язмыш, әллә бер ялгышы була. Татар җыры фестивалендә лаеклы үзенең статуэткасын һәм инде дипломын алды Филүс Каһиров. Хәлләр ничек, Филүс? Аллага шөкер, әйбәт. Ничәнчесе икән, син санын алып барасыңмы? Менә бүген бит Гөлназ сәхнәдән әйтте, 11-нче диде. Әйе. Шулайдыр инде. Әйе, син үзең белмисең дә инде. Юк, белгәндә юк. Юк, шулай килеп чыга бугай. 2015-тә катнаштыммы? 2014-тәме? Истә юк инде хәзер. Яра, иң мөһиме синең җырларың, иң мөһиме син яраткан тамашачыларың, шулай бит. Әлбәттә, булар да шулай ук сиңа инде үсеш бирәдер, җатыңа рәхәт буладыр. Урыннар табып торабыз. Йортта урын җитәрлек, шуңа күрә алар өчен, сыннар өчен аерым шкафмы, сервант дип әйтик инде шундый. Һәм бит әле шушындый масштаблы безнең вакыйгаларыбызда, тамашаларыбызда сез артистлар белән бер-берегезне шулай күрешеп сөйләшүләр, шушы менә сиңа уңай йогынты ясыймы? Уңай, мин шуның өчен киләм дә. Көлдереп барсын да. Әйе, шунда аралашып, ниндидер анекдотлар, ниндидер кызык хәлләр, ниндидер хәтирәләр, менә бүген хәтта Рифат Зарипов та әйтә, ул беренче бүлектә җырлаганда, ә мин икенче бүлектә генә, мин соңрак килдем тәнәфес вакытында, әйтә, кайчан килеп җитәсең инде дип көтеп утырам бит инде, кайтмыйча өйгә, инде әйдә кил, әйдә сөйли башла дип, шулай итеп, анда әле сәхнәгә чыгар алдыннан бер кыска гына бер концерт биреп алам мин. Тегендә дә анда Салават абый да, анда бөтен анда Вадим Захаров та үзләренең шундай Рифат Зарипов. Хөрмәтле дуслар, бүгенге Татар җыры фестиваленең шулай ук оештыручысы Барс Медиа компаниясының концертлар оештыру бүлегенең җитәкчесе Талия. Хәерле кичләр сиңа. Хәерле кичләр. Ничек кәефләр бүгін инде хисләр тантана итә синең күңелеңдә? Кәефләр бик яхшы, чөнки шундый зур фестиваль узып китте. Менә яңа ел килеп җиткән шикелле булды. Чөнки без шушы фестиваль белән яңа елны башлап җибәрәбез, каршы алабыз. Менә инде хәзер фестиваль узды, шундый тантана узды безнең өчен. Без бик тә шат. Инде комментарийлар килә, барысы да шаган халыкка. Безгә инде икеләтә рәхәт инде сезләрне ишетү. Азат рәхмәт, ә кайда безнең чәчәкләр? Татар җыры эстрада фестивале шуның белән тамам, дусларым. Әйе, 26-нчы тапкыр безнең мәдәниятебез, безнең татар сәнгатенә зур өлеш, матурлык, нур өстәгән бу көчле проектның мөһимлеге, кирәклеге елдан-ел арта.
Рәхмәт сиңа таташыры булганың өчен. Төгәл бер генә атнаган мин Роза Хәйруллина шушы мизгелләрдә сезнең белән сау булашырга мәҗбүрмен дусларым. Әйе, хәзер хәерле матур юлларга кузгалам мин Уфама. Туган тел телеканалы Сер итеп кенә тапшыруы. Мин Роза Хәйруллина сезгә иң изге теләкләремне җиткерәм. Yaz giyilene gide, ömür şulay üde. Utanıma, utanıma, utanıma. Yaz giyilene gide, ömür şulay üde. Utanıma, utanıma,